Сәлем, дуслар! Сентябрьдән тема иштәлегендә төшерелү урынында үзгәрте. Без төнге клубка күченәбез. Алдагы чыгарылышта сезгә өр-яңа тема апати кичәсенең ачылышын күрсәтербез. Супер шоу, танылган диджейлар, шаян алып баручылар, дәртле биюләр, сюрпризлар һәм әлбәттә йолдызлы кунаклар белән әңгәмә. Шимбе, 7 сентябрь, төнге 10-да тема тапшыруын карарга онытма. Аны алып барачакмын мин, Амирхан Дали Курбанов. Еще раз, что надо делать.